Койда котлаулар агалайса менә телевидениедамы, радиодамы, әллә менә шундай офлайн форматта барган мәҗлесләрдә, Мин чаралардамы? беләсең нәрсә әйтәм, менә миңа кая катлаулырак, шунда рәхәтрәк. Менә без сопротивления ты не получаешь опыта диләр, ты не получаешь кайфа. Менә сопротивление һәрвакыт каршылык булырга тиеш. Бардың да, менә мин эшләп кайттым анда, җиңел генә анда, мәсәлән, 1000 кеше, сәлам, әйдәгез булай, анда нидер концерт алып бардың, җиңел генә булды, мәсәлән, лайтта. Ул сиңа кайф алып килә, ләкин стресс аша, курку аша, нидер үзеңне өйрәтү аша килгән кайф, ул бөтенләй икенче төрле кайф. Мин бәлки үзем садомазы белән шөгыльләнәм. Сафарова кайфны ничек ала? Мин үземне бәлки бик каты теге тинтерәтергә яратамдыр, ләкин миңа менә шулай теге каршылык аркылы килгән канәгатьлек хисе җаныма, тәнемә рәхәтлек алып килә.